Dostlar, әлеге искиткеч табада, һәм дә инде әлеге зур казанда нәрсә пешкәнен беләсегез, күрәсегез киләме? Алайса, тәмле керәшнең чираттагы чыгарылышын карагыз, чөнки бездә кунакта бик матур пар, бик бәхетле, бик идеаль дип әйтердем мин, җырлы гаиләле дуэт, гүзәл Уразова һәм дә Илдар Хакимов. Димәк, Шимбә иртәнге 11-дә CMTV каналында тәмле көрәш тапшыруында бик тәмле булачак.